Район мәдәният йорты артындагы 3 катлы йортны Мөслим хуҗалык ара төзелеш оешмасы төзи. Банк урамындагы әлеге йортка узган елның августында нигез салынган иде. Бүген биредә 14 кеше хезмәт куя. Бүгенге көндә безнең башкарыла түбә эшләре, электриклар эшли башладылар. Эштә бүлмәләрдә кабельләр сузалар. В дальнейшем планируем электр шыбыкларын сузып бетерсәк, внутренняя отделка тотынырга. 18 фатирлы йортның диварлары күтәрелеп беткән, пластик тәрәзәләр куелган. Бүген төзүчеләр йортның түбәсенә абрешетка салып, бер үк вакытта түбәне шоколад төсендәге калай белән ябып та килә. Биредә эшләгән һәркемне алтын куллы осталар дип әйтергә буладыр. Хәзерге вакытта без 18 квартирлы йортта электр эшләрен, проводлар сузуны алып барабыз. Эшләр сыйфат битер башкарыла, җирне җиткереп, проект тигезендә. Bir parçası bitti. Tüve yabalar, dersler vardı. Kızgı elbette dışarı ucap dedim ben. Йортка электр системасында үткәрә башлаганнар. Бу эшләр төгәлләнгәч, эчке эшләргә дә чират җитәчәк. Төзүчеләр эшне тиз генә түгел, сыйфатлы итеп тә башкара. 18 фатирлы йорт ел азагына кулланышка тапшырылыр дип көтелә. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе.